Һәм әгәр дә без бәйсез... Украина турбаны шауып куйды да, Нефть бар. Попутный газ, нефтьный попутный газ перерабатывающий станция. Кишер, утыртуна кишер, үсә кишер үсә, но аның белән бергә чүп тә үсә инде. Хәзер киләм дә мин аңа. Әйтәм шул турыда турыдан. Мин сине хәзер, мин сине беләсеңме нишә тә? Мин сине. Брат, барыр куябыз сиңа җәһәтне, аңладыңмы? Ай, чёрт, ним куягын да син бит минем дус. Ленинград, spv.ru, Ленинград, spv.ru. Рафик. Demek sollar. Kimin de? Üçüncü tapır Rubin çempiyon olsun aya. Ne bu? Hem ödem bu. Давай, Супербол проходит. Turmuşunda ağır halga kalsa, hakikatni izlaganda arab talsa, hem turtilsa o'pqinga yo'llarin esga tushir bu dunyoda do'stlar barin. Balqib turgan quyosh hem tılsımlı dengiz sihri shafaq. Менимчә, татар егете иң беренче чиратта татарча сөйләшә белергә тиеш. Әгәр инде ул татарча сөйләшә белми икән, димәк ул татар егете түгел. Күңелдәге образ бар, ничек кенә сөйләп кыелмасын, ул миңа нишләптер килә, көчле егет буларак кызылма килә. Татар егете дигәндә, минем уйлавымча, ул әлбәттә инде тәртипле булырга, эчеп тартып йөрмәскә тиеш. Һәм намаз укырга тиеш, ягъни дини булырга тиеш. Хәзерге 21 гасыр татар егете батыр булырга тиеш. Ул безне хатын-кызларын сакларга тиеш. Җир йөзендәге барлык егетләр, пиратлар, сезне бәйрәм белән. Кадерле егетләр, мин сезне шушы бәйрәм белән котлыйм. Сезгә һәрвакыт батыр, көчле, күтәренке, кәефле булырга телим. Егетләр, онытмагыз, без сезне яратабыз. Егетләр, кызлар янына барганда, урамга чыкканда, аяк киемнәрегезне, чәчләрегезне карап чыгыгыз. Берәр авырлык булган саен да җибеп төшмәскә, эчкечелеккә сабышмаска, хатын-кызларны хөрмәт итсеннәр, көлмәсеннәр. Егетләр сөйгәннәренә күбрәк игътибар бирсеннәр. Хисләрен күрсәтүдән курыкмасыннар иде.